барыгыз да беләсез. Хикмәтнең мәгънәсен, гыйлемнең мәгънәсен. Хикмәт урысча әйтмешли мудрость дигән сүз. Бер кеше галим булуы мөмкин, зур гыйлемгә ия булуы мөмкин. Әмма ләкин кызганычка каршы хикмәте булмаса, аның гыйлеме үзенә дә, башкаларга да файда китерми. Бер кешенең гыйлеме ул хәтлек дәрәҗәдә күп булмаса да, хикмәте бар, кеше белән муамәләсе бар, ашык йөзле, тәмле телле, күркәм сүзле, сабыр. Бу кешенең әз генә булса да гыйлеме күп кешегә файда бирә торган була. Шуның өчен хикмәт белән гыйлем бергә булса, ике канатлы кош шикелле ул оча торган була. Әйе, لو كان في العلم من دون التقى شرف لكان في خلق الله إبليس دигән бер сүз бар. Хадис түгел ул. Әгәр дә тақвасыз гыйлемдә шарафат була торган булса, иблис беренче урында булыр иде. Шуның өчен иң беренче тақвалык. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына сахабалар килеп, я Расулуллах, миңа ни булса да бер хикмәтле сүз әйт, васият бир, миңа үгет насихат бир дигәч, Пәйгамбәрбез ураза тот димәгән, намаз укы димәгән, курбан чал димәгән, хаҗга бар димәгән. Пәйгамбәрбез кыска гына иттақиллах, Аллаһ Тәаләдән куркыгыз. Әйе, побойся Бога дигән шикелле, Аллаһ Тәаләдән куркыгыз. Менә шушы Аллаһ Тәаләдән куркыгыз дигән сүз астында бөтенсе дә, намазы да, рузасы да, закаты да, хаҗы да. Ләкин Аллаһ Тәаләдән курку ничек булырга тиеш? Кемдә кем, мин бер кемдән дә курыкмыйм. Нигә мин куркырга тиеш? Мин ир кеше, мин пәһлеван, мин баһадир, мин курыкмыйм бер кемдән дип йөргән кеше, ул хакыйкый курку түгел. Бүген ул кеше иртәгә кеше бетә. Бүген сәламәт, ул иртәгә авыру. Бүген ул исән, иртәгә үлгән. Ат-тaqwa, тaqвалык нәрсә ул дигән вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ал-амалу бима амара Аллаһ ва интихау гамма мана Аллаһ. Тaqвалык ул чапан чалма киеп, сакал үстереп намаз укуына түгел. Әйе. Кайбер кеше менә монда мәчеттә бар, бездә намазда, әлхәмдүлилләх. Кайбер кешегә әйтсәң, нигә мәчеткә килмисең дигәч, мин килер идем. Ул мәчеткә барыр идем, ләкин минем белән бергә шунда яшь вакытта клубта ичеп җиргән, тәмәк тартып җиргән, кызлар кышып җиргән бәндә бүген мәчеткә килде. Әллә кем булды? Менә шуның өчен мин анда бармыйм. Мин аның кем икәнен беләм. Мен айтам, абзый, ул кеше тәүбәгә килде, ул кеше намазга басты, ул кеше тәкәбберлеген сындырып, мәчет бусагасын атлап кирде, ул кеше, и Раббым, гафу ит, минем яшь вакытны кылган гамәлләрем дип тәүбә кылды. Әйе, ул кеше бүген рәхәтлектә, ә син әле дә пенсияга да чыктың, ни эшкә син ярамыйсың хәзер, эштә сине кабул итмиләр. Ни мәчеткә син кирмисең, чөнки теге кеше белән син бергә бер сафта барасың килми. Менә хакыйкый тaqвалык нәрсә ул? Хакыйкый тaqвалык Аллаһ кушкан эшне эшләү, Аллаһ дигән нәрсәләрдән тыелу. Менә шул гына, кыска гына. Аллаһ кушкан эшне эшләү, Аллаһ дигән нәрсәләрдән тыелу. Икенче бер сорау Пәйгамбәрбезгә килеп сорадылар, тaqвалык нәрсә ул, тaqвалык кая ул дигәч, Пәйгамбәрбез ат-тaqва ха-хуна диде. Тaqвалык ул менә монда, күңелдә. Һәрберегездә бу сүзне ишеткәнегез бар, бу хадисне ишеткәнегез бар. Адам баласының тәнендә кичкенә бер ит кисәге бар. Шушы ит кисәге сәламәт булса, бөтен тәне сәламәт була. Шушы ит кисәге ширле булса, пычрак булса, сасы булса, бөтен тәненә дә ул тарала торган була. Белегез, ул калып, күңел чиста булырга тиеш. Шуның өчен, мөхтәрәм азиз кардәшләр, без нинди бәхетле кешеләр без. Аллаһ Тәала безгә менә шушы мәчетнең бусагасын атлап кирергә насыйп итте. Рамазан айын көтеп торабыз. Санаулы көннәр калды Рамазан айында. Ниндидер бер зур бәйрәмне көткән шикелле көтеп торабыз. Чөнки безнең, әлхәмдүлилләх, тaqвалыгыбыз, Аллаһка булган иманыбыз, ихласлыбыз көчле, шушы нәрсә. Аллаһ Тәала безне сыный. Күп нәрсәләр белән сыный, ләкин иң зур сынау бу ике кабырга арасында булган шайтанны мүгезен сындырып,
Allah Teala'ga tövbe kılıp şuşu dinge kaytu. A'da aduvuka nefsuka allati beyne cembeyk dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabeler zor bir soğuştan kaytalar. Cerahatlengenler, arganlar, talganlar, bik ezgine kalganlar. Şu vakitli bir sahabe ayta, ya Resulullah, nindi ağır soğuştan kaytabız digeç. Peygamberimiz aytdı, yok, bundan da ağırrak soğuş var. Ol nerse, ol şuşu iki kabarga arasında oturgan şeytanını jingu. Mine şuşu ol takvalık muhterem aziz kardeşler. Elhamdülillah, eli siz, mine sizin bilen işraşkançı, munda Robert oğlu, Albert kardeşimiz de sizin hakimiyet başlığı da gelip, bizden bilen görüşüp, şeyler işip, gafu itinip çıkıp gitti. Qarağız nindi zor derece, hakimiyet başlığı kildi. Mine munda şuşu meşitini sağlarga sebepçi bulgan ilki hakimiyet başlığı otura. Din devletten ayrılgan diseler de, bugünkü günde elhamdülillah din nişik bardı şulay, devlet hazır bugün din yağına buruldu. Bu nimet tügül mü? Bu şatlık tügül mü? Bugünkü günde Umre'de, Hac'da, Şitil'de, Dubai'de, Türkiye'de bulgan şaktığına yaşlarımız var. Hatta ılı yaştaki kişilerde varalar, göreler, kaytalar. Bunda nişik yaxşı iken, subhanallah, bunda Ka'batullah, bunda Peygamberimizin kabri bulgan sallallahu aleyhi ve sellem, bunda şu Medine, bunda Mekke, bunda nindi kurkam dingizler deyip, şatlanıp, siyinip, şakkatıp, jiri bizde bir ikatına ötkenden son, qayayında ikatına 10 gün ötkenden son, saatke qaribız köp mü kaldı iken qaytırga. Öz vatanımızın sağınabız. Şunun içinde elhamdülillah Rabbil Alemin öz vatanımızga mine şuşu din eylenip kayıttı. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'inde وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلِ اِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُقًا. Aytsin ya Peygamber, haklık istin buldu, yalgan kaçtı. Haklık nerse ol? Haklık ol din, haklık ol Kur'an, haklık ol mine şuşu din ilmi. Haklık mine bu Allah koşkan bizge kaldırgan yol. Elhamdülillah köp mine şuşu bittiğinde din, bittiğinde dip jirgen kişiler de onlar özleri bittiler. Ağlarının balaları, ınıklarının balaları bugünkü günde şuşu meşitlerini tuturalar. Bir kaşında Allah Teala'nın rahmetinden ümit izirge yaramı. La taqnatu min rahmetillah. İnna Allah yaghfiru zunuba cemi'a. Bir kaşında Allah'ın rahmetinden ümit izmegiz. Bittiğinde demegiz, Allah Teala küp bulsa da günahlarını gafu ite. Mine şuşu dinde bularga Allah Teala bizge nasip etti. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Mine şuşu mecliske kilgen vakitte min nişik bulur iken, nerse silermen iken, sıravlar bulur mu iken, niçik cevap bulur iken diyen niyet bilen kilgen idim. Ama lakin mine şuşu bir saat aldın kilgeç, şaktığına bunda hazretlerini kurdum. Ali bu işleytirgen hakimiyet başlığın hamda mine Ramil hacılarını kurup, subhanallah küp mü işler işlengen. Nindi nurlu yüzlü hazretleriniz, galim hazretleriniz var. Nindi baxitli kişilersiz. Elle kayada jirisi yok. Elle nindi zor şeyhlarının, galimlerinin itesi yok. Nindigine bursa da sıravlar bulsa, özünüzün meşitinize gelip, şu meşitteki bulgan hazretlerinizden, abıstaylarınızdan, istabikalerimizden sırap, mine bugünkü günde gıbedet kılı Allah'ız. Tilesen jılısu taharethanada, tilesen iftar ütkerem deysen ayrım özünün zalları var. İrler egerden bunda zağırak itip, tını boyu teheccüd namazları okuyum deysen de meşit her vakit aşık. Bu tügül mü şatlık? Ve in şekertum la azidennekum ve in kefertum inne azabi leşedid. Min birgen nimetlerge siz şükrana kılsağız, min sizge arttırıp birimin nimetimni. Eğer de bulgan nersenin de yok deyseniz, nindidir bir kanaatsizlik görsetseniz, yok indi, mine alay tügül mine tiginde şulayırak deyip, nindidir bir kanaatsizlik görsetseniz, inne azabi leşedid, benim gazabım bir katı dedi. Allah'ın gazabını görüp durabız. Allah'ın gazabını görüp durabız. Qarağız. İki şatnada 45 minge yakın kişi Türkiye'de hem köp mü nişe min Suriye'de vefat buldular. Bu Allah'ın gazabı değil mi?
Bir яктан караганда газабы шикелле, икенче яктан караганда бу тәкъдир, бу язмыш, бу күрәшәк. Белмисең кем бәхетлерәк. Безме монда калган яки шахид булып киткән, шушы Аллаһ Акбар дип вафат булган шушы бәндәләрме? Нигә шахид булып киткән дим, чөнки шахидлекнең дә аның берничә сыйныфы бар. Дин юлында Аллаһ Акбар дип кычкырып, Аллаһ ризалыгы өчен үләм дигән кеше генә түгел. Дин юлында булган, намазлы булган, динне булган, ләкин ниндидер бер шир белән. Ваба ширеме ул, иш авыртуымы ул, суга батып үлеуме ул, яки менә шушы хәрабәләр астында, шушы таш йортлар арасында калып үлгән кешеләрме, алар иншаллах шахидләр. Шуның өчен мөхтәрәм газиз кардәшләр, безгә бит бүген biz bugün irtə bilə uyanabız, жылы su, aşarğa rizqimiz бар. Ayı, tınışlıq, iminlik, nindidir soğuşta, apkopta түгел biz. Ayı, kibitkə barsan, magnitka barasınmı, peterochkaga barasınmı, nindidir özünüzün kibitlərinizə barasınmı, köpmü kerek rizqlar бар. Şunu jiribizdə, ey, bulmadı, qiymətlənən dip qaytabız. Allah subhanahu wa ta'ala'nın ayı, əgər də birgən niğmətlərin, bizga bergan ni'matlarini o'lchaytirgan bo'lsak, biz bir qachonda o'zimizning aqshabimizni yetkiza olmas edik. Mana shu tinchlik ni'mati, sog'lik, salomatlik ni'mati, ko'z ko'ruv ni'mati, eshituv ni'mati ham boshqa ni'matlar biz bugun bunda kela oldik. Kimga 70 yosh, kimga 80 yosh, o'z oyog'imiz bilan keldik, necha 100 kilometrlarni aylanib keldik. Bu tugilmi ni'mat? Shuning uchun muhtaram aziz qardoshlar, bizning bugungi kunda g'ibratlar bek ko'p. Менә миңа хәтлек монда шактый гына хәзрәтләр килде, Җәлил хәзрәт тә, Юсуф хәзрәт тә, башкалары да. Эш бит нинди аяттан, нинди сүрәдән, тарихтан, һәм дә нинди хадистан сөйләү генә түгел. Татарның бер мәкале бар, бер күрешүең бер гомер диләр. Менә шушы күрешүебез. Бер-беребезгә ассаламу алейкум дип карап, ва алейкум ассалам дип сәламнәр алуыбыз. Kol birişip bir-birimizden riza bulup kuruşuğumuz, buna uzi bir vaaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayette, "Ma jalasa qawmun fi beytin min buyutillah yatluna kitaballahi ta'ala ve yetadarasunahu beynehum illa nazalat aleyhimus sakine." Bir jirde bendeler jiyılıp otursa, buna biz oturan şekilde, anda Kur'an okulsa, anda vaaz silense, o'git nasihatlar bulsa, ol vaqtni biz ko'rmagan Allohning rahmat ferishtalari kelib o'tirlar ekan. Mana bu o'rinlar birsi de boş bulmaz. Boş tugul anda Allohning rahmat ferishtalari kutib turalar, sanab turalar, narsa siyladilar, nishik tingladılar, ixlos bilan tingladılarmı, narsa sıradilar, narsadan sig'indilar, nindi duo qildilar, shuning butinsinde eshitib turdilar ham nazalat alayhimus sakina, sakina degan so'z iminlik, tinchlik, bu мироутворение, спокойствие degan so'z. Mana bu iminlik, tinchlikdan da qadrliroq narsa yo'q. Bir kishida ko'rishgan vaqtda birgina so'rov berasing da, ko'ngling tinchmi? Salomatlikni da so'ramaysan. Agar da salomatligini so'rasang, u silab ketadi, sening butun she'rlarini aytadi. Lekin ko'ngli tinch bo'lsa, Әлеттігі ит кесәгі шекілі, ол сәлемет болса, бүтін жерінде ол андарсын шықырана қыла. Әзірек бар енді, миға енді 70 яш бетінде, әзірек сызлана енді. Миға бетінде 80 яш, әлхамдülillah, әлді жиремет әлі деп шықырана қыла. Шушы фәрештелер отырырлар екен, шушы мәжлісіне қарарлар екен, тыңнарлар екен, һәм дә мәжліс біткәннен соң ашыға Аллах хuzuruna erişirlər екен. Erişirlər екен, һәм дә әйтерләр, ey Rabbim, шушы Fəriştələr siləməsə də Allah Teala'ya məğlum ol. Bizning buna bunda oturğanımızı. Lakin tağı da fəriştələr də şahid bulsunlar. Свидетельствуют. Fəriştələr şahid bulsunlar için Allah Teala'ya aytırlar iken, ey Rabbim, buna şuşundi bendeler. Alar Müslim məscidində oturdular. Alar Allah Teala'nın sözlərini silediler, tınladılar. Alar cennetini sıradılar, cehennemden sonunu sıradılar. Alar tövbe kıldılar deyip Allah huzuruna aytırlar iken. Şu vaqtni Allah subhanahu wa ta'ala aytır, min Allah'ın dualarını kabul ettim, günahlarını gafu ettim. Şu vaqtni aytırlar iken ferişteler, ey Rabbim, Allah'ın arasında sataşıp buna kirgen kişiler de var idi.
Үткән анда карай машиналары күп. Әйдәр кирим әле, нәрсәгә мәчеттә ут яна икән, югыйсә ясыга да үтте бит. Әле дип кемдер кирип утырды икән. Утырганнан соң ихтибар белән, ихлас белән вагазны тыңлады икән. Без кул күтәргәндә амин дип торды икән. Һәм шул вакытны фәрештәләр әйтәләр, аларның бит араларында саташып кына кергән кешеләр бар иде. Аллаһ Тәала әйтер икән, аларның да дуаларын кабул иттем, аларның да гынахларын гафу иттем. Чөнки мондый мәҗлестә иманлы, ихласлы күп булган кеше генә утыра ала. Динсез, иманы зәгыйф булган, тизрәк чыгып китим дә бер тәмәке тартыйм әле дигән кешеләр монда утыра алмыйлар. Хакыйкый мөселман кеше менә бундый мәҗлестә суда йөзгән балык шикелле рәхәтләнеп утыра. Кафир кеше, мөшрик кеше, мунафик кеше шитлеккә эләккән кош шикелле ничек итеп чыгып китим икән дип ашыга. Мин инде сезгә аерым вагыз белән килмәдем, әмма ләкин шуны әйтәсем килә, мөхтәрәм азиз кардәшләрем. Аны сез күп ишеткәнегез дә бар, әмма ләкин тагы да исемә төшерәм иң беренче үземә һәм соңында сезгә. Ишеткәннәр белән Аллаһ Тәала гамәл кылырга насыйп әйләсен. Менә әле тақвалык турында сөйләдек. Аллаһ Субханаһу ва Тәала Коръән Кәримендә әйтә: "Иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәаладан чын курку белән куркыгыз һәм мусламан булмыйча үлә күрмәгез" ди. "Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун", мусламан булмыйча үлә күрмәгез. Үлү, үлмәү безнең кулыбыздамы? Юк, безнең кулыбызда түгел. Кич белән ятасың, иртә белән уянасың, юкмы белмисең. Иртә белән уяндың, кичкә хәтта яшисеңме белмисең. Безнең кулыбызда түгел. Аллаһ Тәала әйтә: "Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун", үлдегез исә минем хузурыма мусулман хәлегездә килегез диде. Мусулман хәлегездә килегез диде. А мусулман хәлегездә килү бездәнме, бездән түгелме? Кайбер кеше бу сорауга бәлки башкача җавап бирер. Әмма ләкин иннамал аъмал бил хаватим дигән сүз бар. Һәрбер әйбер ахыры белән үлчәнә. Урысның бер сүзе бар бит, цыплят по осени считают дип. Бер кеше мусулман булып туыр, мусулман булып яшәр, Алла сакласын, шайтан кытыртып ахыры гомерендә кафир булып дөньядан китүе мөмкин. Бер кеше кафир булып, мөшрик булып туыр, мөшрик булып яшәр, Аллаһ тәүфиқ биреп, бу кеше мусулман булып китүе мөмкин. Шуның өчен хуснул хатима дип әйтә, иң яхшы жан бирүне насыйп итсәң иде Раббым дип Аллаһ Тәаладан сорарга тиешбез. Исән вакытыбызда, сәламәт вакытларыбызда, сабый вакытларыбызда, бәлагатькә ирешкәннән соң, яшь вакытларыбызда, карт һәм кайчанда Раббым ахры солышларыбыз иман белән ла илаха иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәсе белән үтсәм иде, жан бергәндә миңа җиңеллек бирсәң иде дип сорарга тиешле булабыз без җәмәгать. Минем кайберләрегез вагызда ишеткәннәрдер, ай башында бит теге айны күргәч, яңа туган айны күргәч нәрсә дибез? Аллаһумма ахиллаху алейна бил амни вал иман вас саламати вал ислам, Рабби ва раббукаллаһ хилалу рушдин ва хайрин. И ай, яңа гына туган ай, 3 көнлек ай, 2 көнлек ай бик матур булып күренә. Шул вакытны әйтергә тиешбез: "И ай, менә син тудың, Шагбанмы, Рамазанмы, Шаввалмы тудың, хайры белән, бәрәкәте белән, хидаяткә ирештерә торган ай булса иде Раббым. Синең Раббың да Аллаһ, минем Раббым да Аллаһ" дип ай белән сөйләшкән шикелле шушы сүзне әйтергә кирәк. Һәм сабый вакытында безне әбиләр өйрәттеләр: "Ай күрдем, аман белән авызым тулды, иман белән шушы айларда жан бирсәм, ал илаһым иман белән" дип шушы сүзләрне кичкенәдән әйтсәк, нәрсә әйтсәң шул килә. Нинди дуа кылсаң, Аллаһ Тәаладан нәрсә сорасаң, шушы була. Кайбер вакытны дуа кылырга кемдер яла, кемдер саранлана, кемдер ялкаулана, кемдер гафләттә, намазын да укыган, уразасын да тоткан, хаҗга, гомрәгә дә барган, мәчет тә салдырган, башка эшләрен дә эшләгән, сәдакасын да биргән, тулларга да, ятимнәргә дә биргән. Ахырдан: "И Раббым, менә шушы син әйткән эшне эшләдем, баҗардым. Уразасын тоттым, намазын укыдым, хаҗга бардым, курбаннарын чалдым. И Раббым, менә шуның урынына миңа бир" дип аяк тырап сорарга яки ялабыз, яки белмибез, яки тәкәббүрләнәбез.
Тәкәббүрләнсәң куркыныч, белмәсәң Аллаһ Тәала күңелләрне белүче. Шуның өчен дуа кылырга кирәк. Үзебез өчен, балаларыбыз өчен, киленнәребез өчен, кияүләребез өчен, улларыбыз өчен, кызларыбыз өчен дуаны жәлләмәскә. Дуа кылырга бер кайчанда иренмәскә. Удгуллаха ва антум муқинуна бил иҗаба. Аллаһ Тәаладан сорагыз, һәм дә бер дә шикләнмәгез, Аллаһ Тәала кабул итер микән, кабул итмәс микән дип бер дә шикләнмәгез диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуның өчен дуа гыйбадәтнең җиллеге. Менә бүгенге көндә күреп торабыз, бер ел булды, менә бу үзебезнең спецоперациягә күңелләребез әрни. Шул вакыттан бирле шәһәрдә барасыңмы, каямы, кешенең йөзендә ниндидер киләш йөзләр бетте, югалды, әзәйде. Ләкин мөхтәрәм газиз кардәшләр, дуа кылыйк үзебез өчен, шундагы булган үзебезнең ватандашларыбыз өчен, хәтта дошманнар өчен дә дуа кылырга кирәк, Аллаһ Тәала аларга тәүфик бирсен, һидаят бирсен дип. Дуа бу безнең коралыбыз. Молитва это оружие. Безнең иң зур коралыбыз дуа. Башкача беренче ярдәм итә алмыйбыз. Кирәк иде анда адияллар бирергә, кирәк иде носкилар бирергә, кирәк иде әзрәк акчаларын бирергә. Анда бирдек шикелле. Ләкин иң зур нәрсә бу дуа. Дуада Аллаһ Тәаланың сыйфатлары белән, исемнәре белән, Аллаһ Тәаланың 99 исеме бар дибез. Ул Ар-Рахман да, ул Ар-Рахим да, ул Ас-Самад да, ул Ал-Кайюм да. Аллаһ Тәаланың шушы сыйфатлары белән әйтеп күпме беләсең, берничә сыйфатны, 7-8 сыйфатын әйтсәң дә, и соңыннан Аллаһ Тәаладан сорыйсың. Кайбер вакытны бер теге саташкан кеше шикелле, читтән карап торса, бу кем белән сөйләшә икән дип әйтерлек булсын. Аллаһ Тәаладан аяк турап сорасак, Аллаһ Тәала бер кайчанда дуаларыбызны кире какмый. Аллаһ Тәала Коръән Кәримендә: "Я юхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун вa'тасиму бихаблиллахи җами'ан ва ла тафаррaqu." Менә бу аятны бик каты күп сөйлибез конференцияларда, төрле илләрдә булганда, монда Төркия, монда Иран, монда Ирак, монда Сурия, монда Россия, монда шушы зур-зур галимнәр чыгалар да, Аллаһ Тәаланың нык җибенә Коръән Кәримгә хакыйкый ябышу белән ябышыгыз, аерылмагыз диләрдә, чыгып киткәндә Иран үзенә, Төркия үзенә, без үзебезгә сөйләгәндә бер әйбер сөйлибез. Гамәлдә нигәдер башкачарак. Аллаһ Тәаланың нык җибенә нәрсә соң ул? Аллаһ Тәаланың нык җибенә хакыйкый рәвештә тотынмаган өчен, ягъни Коръәнгә хакыйкый рәвештә тотынмаган өчен, аны матурлык өчен генә конференцияларда, мәҗлесләрдә укып, аның мәгънәсенә шын төшенү белән төшенмәгән өчен бүгенге көндә шушы бәлаләрне, хәсрәтләрне, хәвефләрне, мәшәкатьләрне күрәбез җәмәгать. Коръәнне укыган вакытта да тәдәббур дигән сүз аңлап, тирән мәгънәсен аңлап, аны кайчан ингән, кемгә ингән, нинди бер сәбәп ингән, һәм дә Пәйгамбәрбез Мәккәдә булганмы, Мәдинәдә булганмы, бу аятның, бу сүзләрнең мәгънәсе нәрсәгә, кемгә багышланган дигән, менә шушы аның сәбәбе нөзүлләре белән, тарихлары белән, әгәр дә тирәнрәк укый башласак, аннан да зуррак гыйлем таба алмыйбыз. Әле монда килгән вакытта бер гарәпчә бер вагыз тыңлый башлаган идем. Связь начар булу сәбәпле әле ачылды, әле ябылды. Шунда шушы тәдәббур турында, Коръәннең хакыйкый мәгънәсенә төшенеп укыгыз да, укугына түгел, аны гамәлгә дә ашырыгыз дигән кичкенә генә бер мисал китерде бер галим. Бер хатын кышкырышкан, ире белән талашкан, иреннән талак алганмы, алмаганмы, иеннән чыгып киткән үзенең әти-әниләренә. Күрше авылда тора икән, үзенең әти-әниләренә чыгып киткән. Башка кайтмыйм бу өйгә дигән шикелле. Шушы ярты юлда имам намаз укый, имам кычкырып сура укый. Шул суратта Балад сурасында ва анта хиллун би хадал балад ва валидин ва ма валад лaqad khalaqnal insana fi kabad.
Allah subhanahu wa ta'ala ант итә, Пәйгамбәребезнең менә шушы Мәккәгә син лаеклы булган зат дип Пәйгамбәребез турында әйтә, Мәккә турында әйтә дә, ант итеп, аннан соң әйтә, менә шушы антыннан соң лaqad халакнал инсана фи кабат, адам баласын мәшәкатьтә, хәсрәттә яраттым диде. Һәр вакыт адам баласына мәшәкать, хәсрәт, ниндидер бер авырлыклар килеп тора. Нинди генә бәхетле кеше. Biz uyluyuz, ул бик бәхетле, бик бай, аның машиналары да, аның йортлары да, аның сарайлары да, аның нәрсәләре генә юк. Бик бәхетле кеше дип уйлыйбыз, янына килеп әгәр дә сораша башласак, бичара аннан да бәхетсезрәк кеше юк. Байлыкны кая куярга белми, кемгә калдырырга белми, булган байлыкны караклардан, тигеләрдән, булардан ничек сакларга белми, налогтан ничек качырга белми. Ул бәхетсез, ул байлыгы белән бәхетсез. Башка бер кеше, аннан да 100 тапкыр ярлырак кеше, ул хәтлек бәхетсез түгел, ул бәхетсез. Яки аның карап торасың, байлыгы да бар, ләкин балаларның тәртибе юк. Кем исерек, кем наркоман, кем әтиянисенә кул күтәргән, тегеләй булай. Инде эшне битердем, инде менә эшне битердем, мәчетне салдырдым, йортны салдырдым. Менә бу эшнең генә эшлисе калды, хәзер аннан соң ял итәм дип гән кеше карый. Аннан да артыграк эш килеп чыкты, шул йортында карыйсы бар, машиннан да карыйсы бар, бензин да саласы бар. Адам баласын һәр вакыт мәшәкатьтә, хәсрәттә яраттым диде Аллаһ Тәгалә әйтте. Бу хатын кыз бер авылдан, үзенең шу иренең авылыннан әтияниләрнең авылына кайткан вакытта шушы сүрәне ишетә дә, адам баласын хәсрәттә, мәшәкатьтә яраттым дигән ишетә дә, фикерләп, туктале, мин кая качам соң? Нигә качам соң мин? Анда барсам миңа нәрсә рәхәтрәк булырмы? Аллаһ Тәгалә әйткән бит, адам баласын хәсрәттә, мәшәкатьтә яраттым дигән. Дигәндә аятны аңлап, гафу итенеп, җылы-җылы кире иреянә кайткан. Гади генә мисал шикелле. Без дә үзебезнең укыган аятларыбызны, ишеткән хадисларыбызны әгәр дә фикерләп, укып, мәгънәсен аңлап, тагы да тирәнрәк мәгънәсенә әгәр дә тикшерә башласак, менә зур гыйлемгә шумабыз, мөхтәрәм азиз кардәшләр. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримендә күп җирдә ант итә. Безгә дә ант итәргә ярый. Ләкин ант итсәк, валлаһи, биллаһи, таллаһи дип ант итәргә ярый, ләкин күп ант итәргә кем әйтмешли, не рекомендованы. Күп ант итмәгез диделәр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Ант иттегез икән, мөһим булган, әһәмиятле әйбергә ант итегез, әгәр дә ул хакыйкый дөрес булса. Ялганга ант итмәгез. Кайбер җиргә, базарга барасың да, бу күпме тора, бу шуны хәтлек тора. Бу свежий түгел шикелле, сыйфаты юк, валлаһи биллаһи яңагына издем, валлаһи биллаһи яңагына саудым, яңагына суйдым дип үзенең малын тизрәк үткәрер өчен валлаһи биллаһи дип ант итәләр. Бездә кичкенә вакытта, сез ничектер миңа кичкенә вакытта Арча районында авылда җиргән вакытта икмәктер, ипидер, кемдер әнидер, әтидер дип икмәк белән дә, ипи белән дә, әни белән дә, әти белән дә ант итәләр. Юк, ярамый. Ни икмәк белән, ни ипи белән, ни әти белән, ни әни белән ант иттең икән, Аллаһ белән ант ит, үзеңнең сүзеңне шушы рас тот. Аллаһ Тәгалә ант итә. Вәш-шамси вад-духаха, вал-лайли иза талаха, ван-нахари иза талаха, вал-гасри, ва-лаялин гашри. Күп нәрсә Аллаһ Тәгалә ант итә. Ват-тини, ваз-зайтуни, ва-тури синина. Ризык белән дә, җимеш белән дә, тау белән дә Аллаһ Тәгалә әйтә. Кояш белән дә ант итә. Көндезге таң белән дә ант итә Аллаһ Тәгалә. Көндезге кояш белән дә, таң белән дә ант итә. Нәрсәгә? Үзенең сүзен тагы да истинрәк итсен өчен. Бәндә уйлап туктале, Аллаһ Тәгалә ант итте. Менә шушы анттан соң килгән фигыль, әмір, нинди көчле икәнен аңлатыр өчен. Менә әле генә без әйттек, адам баласын Аллаһ Тәгалә мәшәкатьтә яратты. Дөрес мәшәкать. Әмма ләкин хакыйкый мәшәкать һәм хакыйкый рәхәтлек нәрсәдә дигәндә, Аллаһ Субхана ва Тәгалә менә шушы кыска гына барыбызны ятка белгән, ирәнгән, ләкин кайбер вакытны шуны гамәлдә тотмаган бер аятка кайтабыз. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вал-гаср". Гаср белән әйтә. Гаср нәрсә ул? Гаср бу столетие.
Нәрсә дигән сүз? 100 ел, гасыр дип әйтәбез, век. Икенче бер дәлилдә вакыт дигән сүз. Кайберсе әйтә икенте намазы дигән сүз. Нәрсә генә булса да, 100 елмы ул, вакытмы ул, икенте намазымы ул иң кадерле әйберләр. Вакыт иң кадерле әйбер. Вакыттан да кадерлерәк нәрсә юк. Куллу атин кариб. Һәрбер киләчәк нәрсә якын. Менә без Илгиз хәзрәт белән сөйләшеп, Рамил Хаҗи белән сөйләшеп, менә фәлән вакытта муслимга киләбез дигән идек, моннан 1-2 атна элек үтте дә китте 2 атна, 2 минут шикелле. Һәрбер киләчәк нәрсә якын. Вәләкин куллу мадин бәгид, һәрбер үткән нәрсә җирак. Үткән нәрсәне кайтарып булмый, ә киләчәк килә дә җитә. Кичә генә шикелле, әле үзебезнең абыстайларыбыз белән, җәмәгатьләре белән сөйләшеп утырабыз. Яшь вакытларыбызны, никахланган вакытларыбызны, бала үстергән вакытларыбызны, шушы балаларыбызны иләндергән, кияүгә җибәргән вакытларны борылып әйләнергә өлгермисең. Инде аныкларыбызга хәзер инде 15-20 яшьләр булды, аларны иләндергә, кияүгә бирергә кирәк. Кичә генә шикелле. Үтте дә китте. Allah Teala әйтә: "Вәл аср." Гасыр белән ант итеп әйтәм. Инде икенте намазы булса, икенте намазы килә икән шушы мәгънәдә. Икенте намазы нинди намаз? Уртадагы намаз. Эшнең иң кызу вакыты. Бигрәк тә җәй көне, яз көне, кыз көне. Урактамы син, анда балыктамы син, каядыр эштәме син, нәрсә генә булса да, эшнең иң күбе, иң кызган вакыт, шул вакытны эшне ташлап, тәһарәтләнеп намаз укып алсаң, иң зур байлыкка ия буласың. Аллаһ Тәала әйтә: "Вәл аср." Аср белән ант итеп әйтәм, вакыт белән ант итеп әйтәм. Бер кашан да заманны сүкмәгез диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Вакытны сүкмәгез. Biz сөйләйбез, заманы шулай булды инде аның, вакыты шулай булды инде аның, тигеләй инде, булай инде. Үзебезнең бу эшләмәгән эшләребезне, кылмаган гамәлләребезне вакытка ничектер ягабыз килә. لا تسبوا الدهر ولا تسبوا الملوك فإن الدهر أقلب الليل ونهارها dedi Peygamberimiz. Bir kaşan Allah Teala hadis kudüsüde aytты, bir kaşan da zamanını sökmәгез, hem patşalarınızı sökmәгез. Zamanını bulduruşu min üzüm, yazdan son jeylerini, jeyden son kızlarını, kızdan son kışlarını getirişi min üzüm. Patşalarını sökmәгез, çünkü şuşu üzüğüz nişik икәнсез, sizge şunday patşalar jibeririz. Үзегез шушы патшаларны сайладыгыз, шуның өчен патшаны, заманны бер кашында сөкмәгез. Әгәр дә заманны сөксәк, патшаларны сөксәк, Аллаһны сөккән шикелле булабыз. Вәл асри, Аллаһ Тәала әйтә: "Иннал инсана лафи хусрин." Бүтән бәндәләр, иннал инсана, бүтән бәндәләр нәрсәдә булырлар? Хәсрәттә булырлар, кайгыда булырлар, ыттыруда булырлар, банкротта булырлар, бүтән бәндәләр. Biz әйтәбез, туктан инде өметсез сүз соң бу. Бүтән бәндәләр хәсрәттә, кайгыда булырлар, ләкин Аллаһ Тәала нәрсәди? Илләлләзина, истисна, айырып әйтә. Илләлләзина аману. Аллаһның барлыгына, берлегенә иман китергән бәндәләр. La ilahe illallah Muhammed Resulullah калимасын теле белән әйтеп, күңеле белән дөрестләгән бәндәләр. Илләлләзина аману ва амилус салихати. Аману гына җитми икән әле. İnanığına jitmey икән әле. Нәрсә кирәк? Ва амилус салихати, һәм изге бәндәләр эшләгән изге гамәлләр эшләгән бәндәләр. Амалис салиха, изге гамәл. Изге гамәлгә кайтабыз. Нәрсә гамәл? Мәчеткә килдек, менә монда мин сөйлим, сез тыңлыйсыз. Бу изгелек түгелме? Әйе, изгелек. Бу дәрес. Әзме күпме гыйлемем белән мин сезгә аңлатам, сез шәкертләр шикелле тыңлап утырасыз. Бу зур изгелек. Кырбан чалу изгелек, мәчет салу изгелек. Әйе, бүтән изгелек, бүтәнсе дә изгелек. Ләкин изгелекләрендә иң олысы нәрсә дигән вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Аула а'лаха калимату ла илаха иллаллаһ ва аднаха имататул ада ганит тариq." Изгелекнең иң зурысы ла илаха иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип әйтү. Моның соңында иман килтергәннән соң изгелекләрендә иң зурысы нәрсә? Изгелекләрендә иң зурысы бу намаз уку.
Намаз булмаса, күпме генә син корбан чалсаң да, күпме генә син мәчет салдырсаң да, күпме генә җир юл өстендәге булган ташларны алып куйсаң да, ул изге гамәлгә кирмәй, чөнки иң өстене намазы юк. أول ما يحسب به العبد يوم القيامة الصلاة فمن صلح صلح سائر عمله فمن فسد سائر عمله أو كما قال Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta, iň birinçi kıyamet günde hesap kılına turgan nerse, iň birinçi kıyamet günde hesap kılına turgan nerse, ba'da tevhidi as-salah. İman kelimeden soň namaz okudyňmy? Menim babam mufti buldu, menim atam alim buldu, menim aniyim abustay buldu, menim falan tigen dip köpme gene maqtansaq da, men peygamber nesilinden kildim, menim anda şeyhlar mında Allah nindi işanlar, menim tuğanlarım, babalarım dip şecerelerini köpme gene yazıp koysan da bir nindi fayda bulmay eğer de namaz bulmasa. Namaz bulmasa. Kimdir aytır bir qata aytdı Hazret dip. Ayya men bit munu meşitte aytam. Eğer de birinci tapqır Hazret mina vağaz sileli, min dinge kiresim kile, mina anlatalı digen vakitte, min belki başka şarak anlatırmın. Munda da hikmet gerek. Munda da sabırlık gerek. Munda da kişinin gözüne karab, anın işki halatin anlarga gerek. Şunun için mulla bulgan, müfti bulgan, şu halk bilen iş yitirgan kişiler, alar psikolog da bulura tiyiş, alar hirurg da, doktor da bulura tiyiş. Allah şulay bulmasa, bizge bugün din kilmegen bulur idi, kilip jitmegen bulur idi. Nige? Çünkü bizning babalarımızning babaları avulda bir mulla tutkan bütün avulni. Ул Şitavat'ta bulgan, Umarta'da tutkan, ул başka işlerine karagan, ул kişilerin sabırlarında işkirgen, ул nikahta okugan, cenazasında okugan, ул defterde alıp bargan, kaşan tuğdu, kaşan öldü. Hatta kış günü hava turuşunda yazıp, ondan sonra yartı yıldan sonra jeykini nindirek hava bulasında aytatiran bulgan. Bir mulla şu işini işletiran bulgan. Nindidir anda arşivini izlegen vakitte arşivda tapmadık. Lakin mena şuşu falan yılını anda mulla falan idi. Belki anın kınagesinde yazılgandır dip barıp karasalar yazılgan mena falan yerde 1918 yılını mena şuşu kişiler nikah okuganlar mena falan nomer boyunca dip hatta şunday tarihlarda aybirler buldu cemaat. Şunun için din bendeni tertipte, tevfikte, birdemlikte tutaturan bir aybir. وَالْعَصْرِ اِنَّ الْاِنْسَانَ لَفِي خُسْرٍ اِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا İman getirgen bendeler hem izgi işler işlegen bendeler hasrette bulmaslar. Gacep şatlıkta kil bula, lakin kaybır vaxtını kaygı da bula. İstip turabız, tiginden keldi haber, tigisi ölgen, munsa şirli, munda onkologический больницага aytkenler, rak dip aytkenler. Nersegine bulsa da, şu iman getirgen, izgi gameller kılgan kişilerge, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, mümin kişinin işi gacep dedi. Mümin, musulman kişinin işi gacep dedi. Eğer de bir şatlık kilse, derece kilse, mertebe kilse, şöhret kilse, nindidir bir zor bir premiye birseler, yaki zor urunga urnaştırsalar, anar takdim etseler, anın işi gacep. Ol nişli, ol şükrana kıla da, elhamdülillah dibeyte de, ecirli savaplı bula. Eğer de kaygı kilse, hasret kilse, nindidir meşakkat kilse, nindidir bir yugaltu kilse, nerse sabır ite de, ecirli savaplı bula. Niddiğine halde de biz Müslümanlar bugünkü günde Allah-u Teala'ya şatlık kilse sine biz, şatlanabız, elhamdülillah dibiz, kaygı kilse nese dibiz, inna lillahi ve inna ileyhi raciun dibiz. Şunun için de biz Müslümanlarga bir de hasretlenirge, havflenirge, hem de bir de köngülümüzü tüşürüp jerge yaramay. Köngülünü tüşürgen kişi, hatta ol Müslüman bulsa da, hatta ol Hazret müfti bulsa da, köngülünü tüşürüp jiriyken, ümitsizlenip jiriyken, bilegiz anın imanı zayıf. O tevekkel tugul, işin Allah'a tapşırmagan.
Ул һәрвакыт елмаеп йөри, һәрвакыт башын күтәреп йөри, кешеләргә матур йөз белән карый, тәмле сүзләр әйтә, елмая. Менә бу бәндәнең бәлки артында ниндидер хәсрәтләр дә бардыр. Аллаһ Тәала шушы бәндәгә шушы сабыр иткән өчен, үзенең эчке халатын тышка чыгармаган өчен яки киресенчә Аллаһ Тәала аңар тормышында бәрәкәт бирә. Ва тавасау бил хакки ва тавасау бис сабр. Сабырлык белән һәм дә кешеләргә хакыйкый дөрес васият белән. Менә моны мин уйлыйдым. Васият, кешенең завещаниесе бар, васияты бар. Берсе әйтә, менә минем васиятым, менә мин үлсәм дә, мине тегендә апарып күмегез. Тегендә үлсәм дә игә алып кайтып күмегез. Менә мин үлсәм, миңа кафирләмәгез, мине костюм белән күмегез. Менә мин үлсәм дә, минем теге кеше килмәс. Әллә нинди кирәкмәгән, тузга язмаган васиятләр әйтәләр. Малларын бүлгән вакытта да менә теге балама бирегез, моңар бирмәгез. Бу йортымны тегеләй итегез, булай итегез. Менә шушы васиятләр надан башың белән, динсез, ихлассыз килеш, ниндидер ачу белән, ниндидер бер гайрәт белән кемгәдер үч итеп әйткән васиятләр, алар дөрес васиятләр түгел. Вот мы хотим сдержать завещание своего дедушки или своей бабушки, диләрдә кирәкмәгән әйберләрне куялар. Тонналы ниндидер памятниклар, һәйкәлләр куялар. Ул балалары аның әтисенме, әбисенме, бабасыныңмы исән вакытында хәлен дә белмәде. Васият әйтте бит ул шулай итәргә дип, аннан соң васият. Шуның өчен сабырлык белән, гыйлем белән, хикмәт белән васият итәргә кирәк. Әгәр дә инде васиятны бирә белмисең икән, менә минем малымны да, минем булган әйберләрне дә шәригать хөкеме белән бергә тиешлечә бүлегез, урнаштырыгыз дип васият әйтсәк дөрес. Дөрес кенә түгел, кирәк. Исегездә булса бер хадис бар. Bir iki üç güngə səfərgə çıxıb gitsən də, neçə günə yaş bulsa da sənə vəsiyyətini əйтib git. Bilməyib səfərdən qaytabızmı, yoxmu? Şunun üçün muhtaram əziz qardaşlar, mənə bu qısqa bir surəni, Qasr surəsini oxudum sizə. Vəl-Qasri, Adam Allah Teala ant etib әйтә, Qasr bilan ant etib әйтәм, bütün bəndələr xəsrətdə bulurlar, qayğıda bulurlar. Allah'ın barlığına, birliğine inangan, izgin ameller işlegen bəndələr xəsrətdə bulmaslar, həm də vasiyetlərin sabırlıq bilan etken bəndələr xəsrətdə bulmaslar deyib, surəni kübrək oxurğa kirək. Bu sabırlıq surəsi bu. Sabır. Qaybır vaxtını bir qatı aşu kilə. Şeytan qıtırta. Ayda qışqırışdı, ayda talaşdı, ayda әйтті, qarşı sözünü әйтті. Mına şul vaqtını bir qatı aşu kelgan vaqtda. Endi til tiktirmey nəsədir әйтәсе kilə, kimdendir rəncitəsi kilə, kimgədir sen 100%, 1000% sende haqlıq var, şunu nişiktir izhar etib degəni kimsitəsi kilə. Şul vaqtını nişlərə kirək? A'udzu billahi mineşşeytanirracim. Hatta bismillah tugul, a'udzu. Bismillah bu Allah'ın ismi bilen başlayız. A'udzu desen şeytandan sığınam ey Rabbim. Mena kiş bir şuşu şeytanın moyundan bururga degen şekilde a'udzunu köbürək aytıraq kirək. Hatta iyibizge kirabizdə, iyibizge kiren vaqtda, iyibizdə bir kimdə bulmadı. Aşıp kirabizdə şu vaqtını oң ayaq bilen basıp Bismillah deb aytıraq kerak albatta. Lakin bismillahga xatlik a'udzu billahi mineşşeytan. Belki nicedir jinler, pəriler, şeytanlar kerakmagan narsalar iyigizdə bulgandır. Ol da var. Buna şu vaqtını a'udzu deb aytı bilan Allah çıkıp ketələr. Köbürək şu aşuğun çıksa, talaşsan, kimdendir rəncitirgə jiyinsan, şu vaqtını a'udzu billahi mineşşeytanirracim deb bir ayt, iki ayt, üç ayt. Alayda bolsa qışqırıb ayt. Bunun sonunda Allah Teala әкіртінәп senin jirəngini urnaştıra tıran bula. Tağı da şunu aytırga kerak muhtaram aziz qardaşlar. Allah Subhanahu wa Teala Kur'an Kerimində La khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Bu bir kişili ayet. Bütün ayetler
көчле, бөтен сүрәләр көчле. Аларның әйтелешләре дә җиңел һәм дә мәгънәләре дә бик каты раушан. Менә шушы сүрәдә Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә, бигрәк тә безгә, күп сөйли торган кешеләргә, кайбер вакытны кирәкмәгәнен дә күп сөйлибез, анекдотлар да сөйлибез, кеше көлсен дип тә сөйлибез, кешенең күңеле булсын дип тә сөйлибез, һава тик тормасын дип тә сөйлибез. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә, сезнең сөйләүләрегездә, әңгәмәләрегездә, сезнең бер-берегез белән мөнәҗәтләрдә, мөнәҗәт дигән сүз сөйләшүләр дә ниндидер бер анда чыгышларыгызда бер нинди файда юк. Ла хайра. Бер нинди хайр юк. Сезнең сөйләүләрегездә, әгәр дә шушы сөйләүләрегез илля мен амара би садақатин. Сөйләгән сүзләрегез дөрес булсын, хак булсын. Бәндәләрне изге юлга инди торган, чакыра торган, бызык юлдан тыя торган булсын. Яки ау ислахан бәйнән нас, бәндәләрне үз ара татулаштыра торган сүзләрегез булсын. Кемдер кычкырышкан, кемдер талашкан, кемдер эндәшмичә җири. Кайнана килен белән, анда кайната кияү белән, балаларыбыз белән, күршеләребез белән эндәшмичә җирибез. Менә шул вакытны ничек синаның күршеләре, синаның туганнары, ничек кенә булса да менә минем сүзем әзрәк үтмәс микән? Әйдәле менә сөйләп карыйм әле. Әйдәле аларны татулаштырыйм әле. Бер кеше тәүфиксызлыкта җири, эй Раббым, миңа көч бирсәң иде, сүземне үткәрсәң иде, менә шушы кешегә әзрәк үгет насихат кылырга. Бәлки үзем белән мәчеткә алып килә алырмын, бәлки үзем белән дәрескә алып килә алырмын. Шул вакытны сөйләгез. Сөйләгез Аллаһның сүзләрен, Пәйгамбәребезнең тарихын, Пәйгамбәребезнең хәдисләрен сөйләгез. Анда ярый. Әмма ләкин вакыт һава буш тормасын дип кирәкмәгән сүзләрне сөйләсәк, шул вакытны Пәйгамбәребез әйтә, тумитул калб, калбны үтерә торган нәрсә, калбны каралтыра торган нәрсә, бик каты күп көлү һәм күп сөйләү. Күп көлеп, күп сөйләү ярамый. Сөйләдең икән, кулил хайра ау лиясмут, хайырлы сүзләр сөйлә яки тик торуың хайырлырак буш сүзләр сөйләүгә караганда диде. Нигә мин моны сөйлим? Чөнки бүгенге көндә безнең иртәдән алып кичкә кадәр сөйләгән сүзләребезне магнитофонга язып, диктофонга язып, аннан соң вакыт табып шуңар бер анализ ясый торган булсак, безнең бер 70-75% сүзләребез кирәкмәгән. Эндәшмичә утыруың хайырлырак сөйләүгә караганда. Бу хадисне хадис микән, юк микән, аны мондагы хәзрәтләребез миңа әйтерләр, аны хадис димим инде, сүз генә дим. Тик тору, эндәшмичә тору, молчание. Эндәшмичә тору бу галим кеше өчен бер зиннәт. Зиннәтун лил гакили, лил галими. Зиннәтле кеше өчен бер нәрсә, галим кеше өчен бер зиннәт. Эндәшмичә утырсаң да, бөтен кеше сиңа карый да, каралы бу чапан чалма кигән, каралы бу шундый кыяфәте килгән, бу бик зур галимдер дип синең турында уйлыйлар. Чөнки син эндәшмисең, сине галим дип уйлыйлар. Шул вакытны васитрун лил җахили, кирәкмәгән буш сүз, бер нинди лайыклы булмаган, кирәкмәгән бер сүзне сөйләп ышкындырдың икән, бу буш сөйкән кеше диләр дә, синнән качалар. Эндәшмичә тору бу галим кеше өчен бер зиннәт, һәм дә кем? Надан кеше өчен бер пәрдә. Әгәр дә син эндәшмичә утырдың икән, сине галим дип беләләр. Кирәкмәгән сүз сөйли башладың икән, бу дивана икән, моның белән утырмыйбыз дип синнән качалар. Шуның өчен дә мөхтәрәм газиз кардәшләрем, менә сөйләүдә нинди хикмәт бар икәнен нитергә кирәк. Ләкин әгәр дә кемдер сиңа килеп гыйлем сораса, син хәзрәт беләсең, менә бу хәләлме, хараммы, мустахабмы, макрухмы, яки бу мубахмы, бу бидгатмы, бу нәрсәме, әйдәле белгәнеңне сөйлә дисәң, син сөйлисең. Гыйлем өч төрле. Беренчесе Коръәннән сөйләү, икенчесе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның хадисеннән сөйләү, өченчесе ла аглам, мин белмим дип әйтү. Карагыз син аны. Хадистан да белмәсәк, Коръәннән дә белмәсәк,
соңыннан үз сүзләребезнең генә сөйли башласак, без үз башыбызга бәла җыябыз. Нигә белмим дип әйтү? Белмим дип әйттең дә, игә кайттың. Кара әле теге кеше мине галим дип, мине хәзрәт дип миңа сорау биргән иде. Ә мин аңар җавап бирә алмадым. Мин аңар җавап бирә алмадым. Әйдә әле карыйк әле. Бүгенге көндә интернеттанмы, Google'данмы, Коръәннәнме? Бүген Коръәннең бер генә кәлимәсен язсаң да, шуның кайсы аятта, кайсы сүрәдә килеп чыга. Мәсәлән, YouTube'та менә шундый тема кирәк миңа дип, шунда салсаң да, шушы темалар килеп чыга. Шуны бер сәгатьме, ярты сәгатьме ирәндең дә, яздың да, теге кешене чакырасың, кичә син миңа сорау биргән идең, мин җавап бирә алмадым, менә аның җавабы менә шулай дисең. Да? Син остаз буласың, теге шәкерт була. Шуның өчен мөхтәрәм газиз кардәшләр, утлубул илма минал махди илал лахди дигән бер сүз бар. Гыйлемне бишектән алып ләхеткә хәтлек өйрәнегез. Ләкин талабул илми фаризатун ала кулли муслим дигән хадис бар. Гыйлем истәү фарыздыр һәрбер мусламан иргә һәм хатынга. Кемдер уйлавы мөмкин, миңа картайдым бит инде, 70 яшьтә бит мин инде, миңа нинди гыйлем инде ул дисә, юк җәмәгать. Һәрбер мусламан иргә һәм хатынга гыйлем истәү фарыз. Көненә 5 кенә минут укы. Аннан соң икенче көнне 10 минут укы, өченче көнне 15 минут укы. Ләззәтен, аның кадерен, аның шушы хикмәтен аңлыйсың да, бер атнадан соң ярты сәгать утырасың. Менә шушы гыйлем истәү була. Ә нинди күпме дәрәҗәдә гыйлем өйрәнергә кирәк? Күпме дәрәҗәдә? Академиядамы, мәдрәсәдәме, институттамы дәрәҗәсе шул хәләлне хәрәмнән аера торган. Аны бөтенебездә булдыра алабыз. Нәрсә хәләл, нәрсә хәрәм, нәрсә сөннәт, нәрсә мустахаб, аларның бөтенесен дә өйрәнә алабыз. Бүгенге көндә әгәр дә синең пенсияңа тагы бер 50 сум акча яки 500 сум акча кушабыз, менә моны өйрәнергә кирәк дисәк, әллә нинди китапларында табабыз, программасында табабыз да, теге 500 сум өчен. Ә бу бит мәңгелек өчен. Шуның өчен дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: галимләр, галим булыгыз. Галим була алмасагыз, шәкерт булыгыз. Шәкерт була алмасагыз, шушы галимләрне, шәкертләрне тыңлаучы булыгыз. Тыңлаучы да була алмасагыз, аларны күңелегез белән сөюче булыгыз диде. Бер кашан да соң түгел. Аллаһ субхана ва тааля һәрберебезгә дә шушы хикмәтне аңларга насыйп әйләсен. Инде кыска гына тагы шушы урында бәлки лайыклы кешедәдер, мактанып утыра хәзрәт әнисе белән дип әйтмәссез. Рәшидә абыстай Исхакый минем әнием. Ул менә 6 ел элек вафат булды. 6 ел элек вафат булса да, көн сайын әниебезне искә алабыз. Мин генә түгел. Аның намаз китабы дигән китаптан җиңел генә, юка гына күп кешегә шушы теше үтә торган дип әйтсәк тә була, по зубам дип урысча. Теше үтәрлек шушы күпме кеше шушы әниемнең китабыннан намазга бастылар, өйрәнделәр. Бүгенге көндә, әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, әллә нинди хәтта кайбер авылларда булсын, шәһәрдә булсын, хәзрәт ни хәл, кая укыдың дисә, хәзрәт беләсегез килсә, иң беренче мәдрәсәгә барганчы әниегезнең китабыннан мин өйрәнеп намазга бастым дип әйтүчеләр шактый. Шуның өчен менә шушы фурсат белән файдаланып, мин сездән үтенеп сорар идем, шушы әниемне дугадан ташламаска, чөнки бүгенге көндә менә сезнең хакимият башлыгыгыз да миңа сорау биргән иде, ул үзе хәзер юк, ләкин җавабын бирәм. Хәзрәт, сез кайчан намазга бастыгыз, кайчан өйрәнә башладыгыз, ничек сез шушы коммунистлар вакытында, Советлар Союзында мәдрәсәгә китә алдыгыз дигән сорауга мин шуны җавап бирер идем: әнинең ихласы. Ихлас. Менә әле әйттек бит, хикмәт, гыйлем, хадис, намаз, гыйбадат һәм башка нәрсәләр. Менә шушы бөтен әйберләргә иң беренче нәрсә кирәк? Иң беренче ихлас кирәк. Ихлас урысча әйтмешле искренность, чын күңелдән. Менә әнием шушы чын күңелдән ихласлы иде. Ул хәтлек аның гарәбияте булмаса да, ул хәтлек дини гыйлеме тирән булмаса да, ул һәр вакыт аның белән 10 кеше утыра икән,
мәҗлистә, шушы мәҗлеснең ахырында минимум бер ике кеше Рәшид абыстай, мин дә намазга басам, каягыз бирегез миңа китабымны дип намазга басалар иде. Ә без муллалар кайбер вакытны еллар буе вагазлар сөйлибез, еллар буе кешене индибез, карап торырга санаулы кешелегенә дингә килә. Безнең ихласыбыз кимме, яки анда ничектер подход башкачамы? Мин нәрсәгә бу сүзне башладым? Һәрбер эштә ихлас кирәк. Allah subhanahu wa ta'ala şunun içinde Kur'an-ı Kerim'de bana şu vel gasri şekilli kıska gına bütünü bizde yaratıp okuyturgan kiçkine balalarımız da şundan elhamdülillah kul huvallah diye aytamiz bit. Şu elhamdülillah kul huvallah'ını nitetirgan kul huvallah'a qaytabız da şunu bilen belki vaazımızı tamamlayız. Kişini dinge indegen vakitte bik zor ilim gerek mi? Urus bilen sileşesin misin? Чуваш bilenmi, анда мукшы bilenmi, kim bilen gene sileşken vakitte da вот у нас в Коране есть такая сура, называется Ихлас, искренность. Дип башлап җибәрәсең дә, һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул хуаллаху ахад." Аллаһ Тәгалә бер. Шушы Аллаһ Тәгалә бер дигән сүз кайбер диндә берничә илаһ бар. Берничә аның теге покровительләре бар. Сегодня поклоняемся вот этому Богу, завтра поклоняемся вот этому идолу дип, буддистлар булсын, башка католиклар булсын, без әйтәбез юк, Аллаһ Тәгалә ахад, бер. Җир йөзендә бөтен нәрсә парлы. Ир белән хатын, салкын белән эссе, кара белән ак, ахират белән дөнья, һәм башкалар, плюс белән минус. Плюс белән минус булмаса, җир йөзендә менә шушы кем әйтмешли электричествода уйлап чыгармаслар иде. Ир белән хатын булмаса, инсаният булмас иде. Җир йөзендә бөтен нәрсә парлы, шушы бөтен нәрсә парлы булу сәбәпле бүгенге көндә бөтен дөнья бара. Атомдагы шушы ядролар да плюс та минус та бөтенсе дә бергә парлы. Шушы парлык булган өчен бүген дөнья бара. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең пары юк. Аллаһ Тәгаләнең хатыны юк. Аның ире юк. Аның аввалы юк, аның ахыры юк. Ул мәңгелек. Кул хуаллаху ахад. Аллаху самад. Аллаһ Тәгалә ихтияҗсыз камил хуҗадыр. Не нуждается ни в чем. Бер нәрсә Аллаһ Тәгалә мохтаҗ түгел. Аңар җыкы да кирәкми, аңар ашарга да кирәкми, аңар ир белән хатын шикелле бергәләшеп булырга да кирәкми. Аллаһ Тәгалә ихтияҗсыз камил хуҗадыр. Бер нәрсәгә мохтаҗлыгы юк. Ләм ялиде, һич кемне тумады, һәм һич кемне тудырмады. Ва лам якун лаху куфуан ахад. Аллаһ Тәгаләгә тиң булган бер нинди зат юк. Нет ему равных. Менә шушы Ихлас сүрәсе дип атала. Аллаһга инану, Аллаһга ышану, Аллаһның сифатларын раслау безнең күңелебездә шул хәтлек печать белән басылган шикелле нык булса, безнең бөтен эшебездә дә ихлас була. Менә бу гакаид дип атала, гакида, вероубеждение, намазга хәтлек, уразага хәтлек, башка бер ни булса гамәлгә кадәр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям 13 yıl Mekke'de менә шушы ихласны ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах кәлимәсен өйрәтеп бетергәннән соң, күңелләренә шушы иман нык итеп урнашканнан соң, аннан соң Мәдинәгә һиҗрәт кылган вакытта хөкем аятлары, намаз, руза, закат башланды. Нигә мин моны сезгә искегезгә төшерәм? Чөнки бүгенге көндә үзебезнең хәтта балаларыбыз, оныкларыбыз менә шушы әйберләрне белеп бетерә алмыйлар. Аларны кемнедер кишләп намазга бастырганчы, иң беренче аларның күңелләрендә мәчет салдырга кирәк. Күңелләрендә мәчет салу нәрсә? Бу ла илаха иллаллах калимасы һәм шушы Ихлас сүрәсе. Эшебездә дә Аллаһ Тәгалә җөмләбезгә ихласлы булырга насыйп әйләсен. Аллаһ субхана ва тәгалә балаларыбызга тәүфик, һидаят, истиқамәтләр бирсен. Тагы да дуга белән башлаган идем, дуга белән тамамлыйм, мөхтәрәм газиз кардәшләр. Дуга кылырга бер кашанда ялырга кирәкми, кабатлап әйтәм. Иң зур дуга һәм иң кабул булган дуга бу ялгыз үзең генә калып Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә кылган вакытта
менә шушы сәҗдәдә кылган дуга. Иртәгә ниндидер бер зур эшең бар. Зур хуҗа белән күрешүең бар. Иртәгә кызыңны кияүгә бирәсең, иртәгә малаеңны өйләндерәсең, иртәгә кодаларың белән күрешәсең, иртәгә ниндидер бер зур беренче эшкә аяк басып эшли башлыйсың. Менә шул вакытны шушы эшкә керешкәнче төнне белән накануне бер көн алдан төнне белән уянып тор да, тәһарәтләнеп, гусылланып, 2 рәкъәт намазыңны укып, сәҗдәдә җылы-җылы Аллаһдан сора. Соңыннан 1-2 атнадан соңмы, 1 елдан соңмы, каралы, бик уңышлы булды бит әле бу эшләрем. Яхшы кыдалар килде, яхшы келин килде. Улым да бик уңайлы, бәхетле булды бу келин белән. Эшем дә бик яхшы булды. Ничек соң аның нәтиҗәсе нәрсә булды соң дисәң, килт итеп башыңа килә. Шул вакытны бит дуга кылган идем. Шул вакытны кемнәндер түгел, Аллаһ Тәгаләдән сораган идем дип, искә төшерә дә күңелләреңә рәхәт булып китә. Аллаһ белән булыгыз. Кун магаллаһи якун магак дигән миңа бер зур бер галим, минем бер мәшәкатьле вакытым бар иде. Мөфтилектән киткәч, ниндидер күңелем төшкән вакытлар бар иде. Ниндидер бер кимсенгән вакытларым бар иде. Шул миңа кыска гына нәрсә диде? Хәзрәт, сиңа бер сүз әйтәм, шуны һәр вакыт үзеңә бер дустур итеп, бер канун итеп, үзеңә бер программа итеп ал, бер кашанда хәсрәттә булмассың. Нәрсә диде? Кун магаллаһи якун магак. Аллаһ белән бул һәр вакыт. Якун магак, ул һәр вакыт синең белән булыр. Карагыз сез аны. Шуның өчен, мөхтәрәм азиз кардәшләрем, нинди бәхетле кешеләр без. Аллаһ Тәгалә безне сәҗдә кылучылардан, хәләл ашаучылардан, шушы җирдә шөкранә кылып йөрүчеләрдән кылды. Аллаһ Тәгалә безне шушы мәчеткә китерде. Аллаһ Тәгалә безне менә бу Рамазанны каршы алырга насыйп итә. Әз генә вакытлар калды. Зур бәйрәм көткән шикелле көтәбез. Бүгенге көндә җир йөзендә 60 ничә процент кеше, гафу итегез, бирәнлектән интегә, обжорство страдает. Нәрсәдән? Күп ашаудан, күп йоклаудан, гафләттә ятудан, Аллаһны зикр итмәүдән. Безгә Аллаһ Тәгалә менә шушы мәҗбүри рәвештә менә шушы ризыкның кадерен белергә, вакытның кадерен белергә, дугаларыбызны кабул итәргә һәм дә гөнаһларыбыздан ярлаканырга шушы Рамазан айын бирде. Шушы айны көтеп алырга кирәк, шатланып. Килә бит Рамазан айы дип. Күрәм бит бу айны дип шатланып көтеп алырга кирәк. Ләкин бар кайбер кешеләр Рамазанга бер атна кала, карыйда 13 сәгать, 14 сәгать аштырга кирәк, 16 сәгать аштырга кирәк. И әкертенә врачка бара, үзенең врачына. Проверьте, пожалуйста, у меня там желудок, легкие, туда-сюда. Может, мне не поститься, бәлки миңа ураза тотмаска. Үзенә бер хәйлә эзли. Курка, ул ураза тотырга кирәк икән белә, ләкин бит хәзрәт әйтте, кемдә кем авыру булса, яки сәфәрдә булса, ураза тотмасын диде. Менә шушы авыру юк микән дип, юк авыруын эзли. Чөнки иманы зәгыйфрәк. Кайбер кеше белә үзенең ашказаны авыртканын, кайбер кеше белә үзенең пищеводта, гафу итегез, рак бар икәнен белә, алайда тотып карыйм әле 1-2 көн. Алайда тотып карыйм әле 1-10 көн ди. Хәтта сорасаң, дәвани, әби, бабай, сиңа бит ярамый дисәң, ул эндәшми. У хәтта үзенең ураза булганын да качыра. Кайбер кеше әйтә, үлсәм ураза килешү үләм ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә бер кашанда киш җитмәгән нәрсә белән йөкләми. Бер кашанда Аллаһ Тәгалә киш җитмәгән нәрсә белән йөкләми. Сәламәт түгел икәнсең, уразаңны куй, аның өчен фидияңны бир. Сәфәрдә икәнсең, сәламәт булсаң да уразаңны тотма, Аллаһның бүләген кабул итәргә кирәк. Ләкин кайбер кеше Рамазан айында сәфәргә чыгып китә. Улар сәфәр кирәкми аңар. Төркиядә кирәкми, Дубайда кирәкми, уларны яки алдын бара ала иде, яки соңыннан барса да ярый. Ләкин чыгып китә. Менә бу мәгънәсезлек. Уразаны хөрмәт итмәүлек. Аллаһ Тәгалә белән ниндидер бер хәйлә шикелле эшләү. Мәҗбүр икән син барасың, ул бер нәрсә түгел. Әмма ләкин булдыра аласың икән Рамазан айын,
cemaatің белән, балаларың белән, мәхәлләң белән, Коръән хафиз артында хатим белән рәхәтләнеп, шунда ләззәтләнеп, шушы ураза тотсаң, Аллаһ Тәала киләчәк айларда да сиңа сәфәреңә бәрәкәт бирә. Әгәр дә Рамазанда чыгып китсәң, ни уразаңны тота алмадың, ни сәфәрең уңышсыз булды, ни тегендә барган җирдә сине вакытлы көндез ашатмадылар, тәки ачтырдың, ураза тотсам хәерлерәк икән дип. Шуның өчен Аллаһ белән хәйлә бу эшләргә кирәкми. Аллаһ Тәала күңелдә нәрсәнең, адәм баласының нәрсә бар икән белә, шушы уразалар килеп җитә, мөхтәрәм азиз кардәшләр. Ләгалләкум таттакун ди Аллаһ Тәала әйтә. Рамазан аенда ураза тоту белән сезнең Аллаһ Тәала тақвалыгызны арттырыр. Сәламәтләнерсез дими, бир бавырларыгыз ял итер дими, диетага утырырсыз дими, ураза тотуыгыз белән Аллаһ Тәала сезгә тақвалык бирер. Иң зур байлык һәм дә бөтен бәдәнгә дә, җанга да рәхәтлек бирә торган нәрсә, ул тақвалык, Аллаһ Тәаләгә зикр итү. Аллаһ Субхана ва Тәала һәрберебезгә дә ишеткәннәрне дә гамәл кылырга насыйп әйләсен. Аллаһ Субхана ва Тәала илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар бирсен. Мин ничек сөенеп, шатланып китәм. Менә бу мәчеткә килгәнем бар. Ул вакытны Рамил Хаҗи әле хакимият башлыгы иде. Бүген ул менә монда утыра, газиз әтисе белән, туганнары белән, дуслары белән утыра. Бүген безгә караганда да ул бәхетлерәк. Чөнки менә бу кем әйтмешли, остановись мгновение, ты прекрасна. Ул сәбәпче булды. Әлбәттә күп кешеләр ярдәм итте, хакимият ярдәм итте, бизнесменнар ярдәм итте. Әмма ләкин кемнеңдер аның артыннан җирмәсә, бу әйбер булмас иде. Шуның өчен Аллаһ Субхана ва Тәала гайрәтле, ихласлы, көчле, бай, юмарт кешеләрне күбрәк ярата, саран, зәгыйф булган кешесез кешегә караганда. Мөселман кеше ул гайрәтле, көчле, бай һәм дә юмарт булырга тиеш. Күп меңенә бирсәң, шулкадәр Аллаһ Тәала сиңа бирә. Күп меңенә учлап торсаң, Аллаһ Тәала шулкадәр синнән кысатырган була. Шушы актык бер мин яраткан бер хадисне әйтәм дә, шуның белән тамамлыйбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, иртә белән адәм баласы уянган вакытта, һәрберебез уянабыз. Иртә белән уянган вакытта ике фәрештә берсе әйтер икән, нәрсә дигән? Аллаһумма аъти мунфиқан халафа. Раббым биргән кешегә арттырып бир дип әйтер икән. Садақа бирү белән бер кашан да мал кимеми. İkinci ferişte nese deyir iken Allahümme a'ti mumsiken telefe. Rabbim saranlangan, kıskan bendege sinde birme, sinde saran bul, sinde anar birme kısıp koydu beytir iken. Şunun için muhterem aziz kardeşler, kubrak kıssan ulene bit ol. O kısıra gerek mi? Ana kubrak kay bir kişiler kıstılar da özleri kimdir türmede otura, malının bereketi yok. Balalar tevfiksiz, hatını gitken, bir özü qartaymış günde kalgan, andiler gibretler bik köp. Köp mingine birsen, Allah Subhanahu wa Ta'ala bire. Kanını alsalar, anın uğruna yana şista, tağı da bereketlere kan kile, donorlar anı bileyindi. Şunun içinde Allah Subhanahu wa Ta'ala birge yazsın. Ayında yok iken, sana bireler. Kim? Менә шушы бай булган, юмарт булган бәндәләр. Рамазан айы шуңар мисал. Рамазанда закат арта, Рамазанда кешегә ярдәм ата, мөхтаҗларга, тылларга, ятимнәргә күбрәк ярдәм итә торган булалар. Менә шушы бәрәкәт айы, хикмәт айы, мәгърифәт айы, Коръән айы килеп җитә. Аллаһ Тәала җөмләбезгә дә шушы саулык, сәламәтлек белән илкин тынычлыкта күргә Аллаһ насыйп этсен. Аллаһ Субхана ва Тәала сезгә сабыр итеп тыңлаган өчен Аллаһның рәхмәте яусын. Аллаһ Субхана ва Тәала менә бүген инде җомга akşamdan soň җомга көнне шушы җомгаларда дугалар кабул, кемдер әйтә җомга башында, кем әйтә имам минбәрдә булган вакытта, кем әйтә җомганың актык мизгилләрендә, кайчан гына булса да күбрәк пәйгамбәребезгә салават әйтергә, күбрәк Аллаһ белән зикрдә, тәсбихтә булырга Аллаһ Тәала насыйп әйтсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Алла разы булсын.